طيب. 766 حديث عن سالم عن أبيه عبد الله بن عمر. سالم خبرته وزن أدسنا عبد الله بن عمر دان رضي الله عنه مرفوعا عن پیغمبر بزدن صلى الله عليه وسلم خبرته لا تتخذوا المساجد طرقا إلا لذكر أو صلاة. Мәчетләрегезне юлларга әйләндермәгез. Мәчетләр аркылы үтмәгез дигәнне аңлата. Бары тик ни өчен генә булсын мәчетләр? Намаз уку өчен һәм зикр ясау өчен, Аллаһны искә алу өчен. Шейх әйтә: "Әл-мәсаҗиду афдул бақаги фил ард." Мәчет җир өстендә иң яхшы урыннар булып торалар. Җир өстендә мәчетләр иң яхшы урыннар булып торалар. "Вала туттахазу илля лима буният лаху." Һәм шуңа күрә мәчетләрне ни өчен кулланырга кирәк? Алар ни өчен салынган? Шуның өчен кулланырга кирәк. "Ва хуа салату ва зикру." Һәм ни өчен салынган мәчетләр? Намаз укыр өчен, Аллаһны искә алыр өчен, "Ва халакатул гилм." Гилм өйрәнер өчен, шәригать гыйлеме өйрәнер өчен, "Ва ли'тикаф." Мәчеттә иртикаф ясар өчен. "Фала яҗуз ан туттахаза ал-масаҗида туркан." Мәчетләрне юл итеп ясарга ярамый. Әлбәттә, бу бездә бу таралмаган. Безнең мәчетләр кечкенә, бигрәк гарәп илләрендә. Шул пәйгамбәребез мәчетен зур мәчетләр һәм кешегә мәсәлән, кеше мәчетнең бер кырында бастыра. Хәтта бәләкәй мәчет булса да, мәсәлән, кешенең мәчетнең бер кырында басып тора, мәчетнең бу ягында да, теге ягында ишеге бар. Аңа теге якка чыгарга, теге якка мәсәлән, аның теге якка таба барасы бар. Һәм ул мәчетне әйләнеп уза сурынга каян китә? Мәчетнең ишеннән чыгып китә. Юлны кыскартыр өчен, алай эшләргә ярамый. Ягъни каядыр бару өчен мәчет аркылы чыгарга ярамый. Мәчетләрне юлга әйләндерергә ярамый. Масарати линнаси захабан ва иябан вала лилбайги вала. Ягъни мәчетләрне шушы намаз укыр өчен, Аллаһны зикр итер өчен, ихтикаф өчен, һәм дә гыйлем алу өчен башка нәрсәләрдә кулланырга кирәк түгел. Чөнки мәчетләр менә шу дүрт әйбер өчен салынган. Ниндер уеннар өчен, сату алу өчен, вала ли иншади даля, шулай ниндер юган әйберләрне игълан итер өчен, лианнаху татаназзаху ган залика кулли илля лима буният. Шуңа күрә бу көндә күргә туры килә, мәчет ишендә саталар. Мәчет ишендә саталар, намаздан соң мәчет ишендә үк сата башлар. Бу тыелган. Моның өчен башка хәдисләрдә килде әле. Ягъни кайбер урыннарда мәчетләрне хәтта ашханәләргә әйләндерәләр. Ашханәләргә әйләндерәләр. Мин инде әйтмим, Рамазан аенда да авыз ачу турында. Хәтта ниндер мәҗлесләр уздыра башлар бүген. Бүген кешеләр язалар, менә безнең авылда ди мәчетләрдә мәҗлесләр уздырабыз ди. Туганнар белән очраштырабыз ди, тегесе бусы ди, классташлар белән очрашабыз ди. Ничек инде шулай булсын инде? Мәчет аның өчен салынмаган. Нигә мәчетне ашханәгә әйләндергә? Мәчет бар тик намаз укырга, зикр итәргә һәм башка без атап үткән нәрсәләр өчен. Баракаллаһу фикум. Хәтта кирип мәчеткә дөнья хәлләрен сөйләшеп утыра кирәк түгел. Кирип мәчеткә дөнья хәлләрен сөйләшеп утыра кирәк түгел. Шыкта сөйләш мәчеттән. Мәчеткә бар тик намаз укырга кер һәм башка без әйткән нәрсәләр өчен. Аллаһу а'лам.